Сәлем, дуслар! Сәлем барыгызга да. Бүген мин сезне робот төрләре белән таныштырам. Android роботлар төшке кыяфәт белән кешегә охшаган. Android роботлар кеше кебек үк сөйләшә. Кеше кебек атлап йөри. Бу роботларны кинода да күрергә була. Көн күрүче роботлар кешеләр урынына эшләр өчен уйлап табылган. Безне роботларны кеше ялкаулансын өчен уйлап тапмадылар. Без кешегә ярдәм итүче генә. Ярар инде, безгә ярдәм итү өчен. Көнкүрештә хәзер кулланучы роботлар ине җыештырырга, искә төшерү өчен кулланыла. Робот тузан суырткучы игезне чиста тотарга булыша. Зарарлы бөҗәкләрдән саклау өчен махсус робот бар. Үтекләү, җыештыру, чистарту, күтәрү өчен дә роботлар бар. Алар барысы да көнкүреш роботлар. Социаль роботлар төрле чараларда кешеләр белән аралашу өчен ясалган. Алар авыру кешеләр артыннан да карый. Шулай алар күзәтү өчен дә кирәк. Хәзер яңа робот популяр. Ул машиналар, дөресрәге йөртүчесез машина яки пилотсыз. Кирәкле урынга машина сине үзе илтә. Пассажир барасы урынны гына итә. Кеше бара алмаган урыннардан роботлар кирәкле мәгълүматларны җыеп кайта. Тагын бик мөһим роботлар. Нано-роботлар. Бу бик кечкенә роботлар. Алар күзгә дә күренми. Молекула кадәр генә. Бик вак булса да файдасы бик зур. Киләсе очрашуларда яңа роботлар белән танышырбыз. Сау булыгыз. I will be back. Какой твой любимый робот? Робот. Робот? Да. Робот это который машинага превращается, то робота превращается. Еще вертолет. Робототехника белән танышуны дәвам итик. Bu кайсы нәрсә бар? Бер нәрсә яңа. Камераларына кара. Мин дә камерага карыйм. Кәефне күтәргәле, бу роботларны кинода да күрергә була. Кәефне күтәрергә бу роботларны кинода да. Кәефне син әйттеме күтәрдең? Бүген мин сезне робот төрләре белән таныштырам. Ты такой серьезный ты стал. Нет, я наоборот порадовался. Машина минсез китә хәзер. Космоска. Ярар инде. Безгә ярдәм итү өчен. Этот робот странный, наверное, какой-то. Это, наверное, пылесос какой-то живой.